Dostlar, barıгызга да сәлам. Siz YouTube Tatarchki kanalında. Benim ismim Алсу Хафиз. Bizning hazır şirattагы reaksiya çıgarılışı. Hem bugün biz sizning bilen birge гадәттәгечә 3 Türkiy tilinde çıkkan jırlarga düşürülgen kliplarını qarayız. Reaksiya başlangancha bu videoga like qo'yig'iz, kanalga yazılığız hem elbette kommentariy qoldirig'iz. Bugungi çıgarılışta Irina Qayratovna klibi, Qaynar laboratoriyasының klibi hem миңа таныш булмаган, хәзер мин аның исемен карыйм. Түрк телендә җырлый торган җырчы Зәйнәп Бастык. Менә шундый 3 клипны бүген бергәләп карыйбыз. Әйдәгез киттек. Зәйнәп Бастык клибын карыйбыз. Лан җырына төшерелгән клип. Küsü bırak, gel konuşalım oradan buradan. Bahçemin deli, ey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan, bir çağır ele bak bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Sana ben ezelden yandım lan. Bir çağır ele da bu yerde durmam. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Söylemiyorum, çok özledim ama hasretin ağır, gel de kurtar. Ben inanırım bu aşk bize umar. Kimse edemez onu tahtından. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır ele bak bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor geçmişin yükü şimdi toz duman. Bembeyaz defterim her sayfam. Sen benim alın yazımsın tamam. Silmeye ne mecal ne derman. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır ele bak bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Менә шундый эш. Бик güzel, бик сөйкемле кыз. Аңа карап тору рәхәт. Клипның әллә инде сюжеты юк. Миңа калса бу ниндидер фотосессиядан эшләнгән видеога ошаган. Белмим, дөрестән шулаймы юкмы, ләкин җыры бик матур. Менә җыр барган арада мин комментарийларда укып өлгердем. Анда бер шундый бер комментарий бар. Зинһар өчен мондый матур җырлар бүтән язмагыз. Без эштән туктап бу җырны кабат-кабат тыңлыйбыз дигән бер тамашачы.
матур клип, матур җыр, Лан исемле җыр, Лан белүемчә ул каргыш, проклятие мәгънәсендә, бәлки алай түгелдер, әгәр дә сез төрек телендә Лан нәрсәне аңлаткан белсәгез, комментарийларга языгыз. Ирина Кайратовна клибын карыйбыз. Пацан җырына төшерелгән клип. Пацан, бәлки слово пацана белән ничектер алар бәйледер, белмим. Минем бу клипны күргән юк. Идәгез бергәләп карыйбыз. Просто вот я хочу понять, вот какой момент пацан становится мужиком. Барашин. Здрасте, заказ для госпожи Ирины Кайратовны. Госпожа Ирина Кайратовна? Пацаны, Ирина Кайратовна деген госпожа бар ма? Эй, госпожухи! Пацан, я пропал, искал твой мозг. Будь прост, я пока не знал, что такое ход. Есть спрос, есть сорт, есть соль. Любой плод причинит тебе боль потом. Ой, бой, ты какой крутой. Двиги, прямиком до падика барыги. Просто деньги выкинь, такой принцип прикинь. Давай биги, я знаю ты какие. Якобы читаешь книги, Алматы весь перерытый ими или ними. Хуй пойми, прими такими мои строки. Джимми, ача, тобой движет шайка. Скоро бросит Госпожа Ирина Кайратовна, почему не вышел клип от Джареда Джу? Так почему не вышел клип? На том, что режиссер ***ый. What's up, пацан? Любишь отсыпаться, you got some? Никогда в ней не нуждался, мы блуждали тоже, узнали позже. Свисала кожа, мысли берут в заложники. Какие возможности, на грязи блестит все. Инвестиции, бизнес, мы вылезли из всех фаз. Опасность в адаптации, на дне не остаться, пацан. Время просыпаться. Пацанам прописали, пацанам прописали, пацанам сегодня прописали цепку. Закрутил жирный план, заварил жирный хап. Пацанам сегодня прописали цепку. Закрутил жирный план, заварил жирный хап. Мен кайф үшін жаратылғанмын. Бала кезден мен бұзылғанмын. Менің Курт Кобейн болғым келмейді, Джимми Хенс болғым келмейді. Нашқор бөлгім келмейді, мефпен ғашық ілмейді. Кока заставляет грустить, онсыз да өмірім кәмпит. Ішсем де шексем де теппейді, походу маған көстейді. Сөз дейді, маған похуй бәрінің дәмі бір, көзі бір. Тәңірдің жауап берерсің әлі бір сен. Ренжисің бетке бассам, тәріздес башарысам, кептейсің бәрін тастап. Пацанам прописали, пацанам прописали, пацанам сегодня прописали цепку. Закрутил жирный план, заварил жирный хап. Sen kimsin lan? Я? Госпожа Ирина Кайратовна. Ладно, я открою. Здрасте, доставка для госпожи Ирины Кайратовны. Пацаны, госпожи Ирина! Подожди, да, это мы это Ирина Кайратовна. Да. Рахмет, братан. Ты же ни на что не обиделся же? Да, все нормально. Нет, все нормально, точно да? ни на что не обиделся? Да, все хорошо. Ну ты, брат, извини, да, если что. Пацаны не извиняются.
Что случилось, пацаны? Надо проверить. Кого увидели там? Это какая-то странность вообще. Алгач, не уход, Джастин. Ты знаешь что-нибудь? Вот я. Это ты. А это ты. Что случилось, Ал? Кичанeng! Вот что случилось мне. Тебя в порнхаб нашли. Шлюха. А? Почему не говоришь нам? Сколько зарабатываешь? Бұларның титрларында қарау қызық. Сүндірәсі де келмей. Нәрсе әйтәсем килә. Ирина Қайратовна егетләренә тагын бер кат рәхмәт әйтәсем килә. Без гадәттәгечә шундый мини-фильм карадык сезнең белән бергә. Икенчедән, бу клипта Казан егете, татар егете Рузиль Минникаев да күренеп алды. Сез әгәр дә Слово пацана исемле сериал карадыгыз икән, сез әлбәттә аны танығансыздыр дип уйлыйм. Һәм менә без сезнең белән бергә Ирина Қайратованың чын йөзен күрдек. Ирина Қайратовна кем ул? Ул нинди кеше дигән сораулар бар ул, әлбәттә бар. Менә нинди кеше ул? Миңа калса, ул Внутри Лапенко сериалында бер геройга бик ошаган. Яшьләр тели котырырга дип исемләнгән җырга клип карыйбыз. Субтитрлар бар монда. Бик әйбәт. Сүз уңайыннан әйтәм, Зәйнәп Бастыкның клипында да шулай ук субтитрлар булды. Бу бик шәп әйбер, чөнки аңа кушылып җырлап була һәм сүзләрен әгәр аңламый торган кешеләр бар икән, рәхәтләнеп сүзләрне карап, өйрәнеп була. Бу видеоны төшергән өчен егетләр Живой город фондына һәм Угол иҗат лабораториясына рәхмәтләрен белдерәләр. Төшерү һәм монтаж безгә таныш булган Ильяс Гафаров. Рольләрне башкаралар Радив, Сергей, Алина, Илгиз, Алсу һәм Александр. Әйдәгез карыйк һәм тыңлыйк. Икенче шәһәргә фестивальгә барган идек. Кинәт юл кырыенда ике кешене күрдек. Ул кыз белән егет иделәр. Әйдәгез алыйк, буш урыннар бар ич. Без фестивальгә барабыз дип әйтәләр. Без шул фестивальдә уйныйбыз. Гафу, ләкин без сезне танымыйбыз. Ярар, үзегез турында сөйләгез. Альфия утыра кахваханәдә. Ризыклары рафга гүбәдия. Альфия көлә бии йокламый. Фотога төшкәндә башын ия. Әмир фикеренчә хәзерге заман тиздән бетәчәк, сүнәчәк, яначак. Аның блогында 5 кеше төркәлгән. Кайдан табырга акча? Альфия әнисе белән яши. Йортлары урнашкан урман кырыенда. Әмирнең сәпите быел ватылган. Он йоклый метроның вагонында. Альфия фикеренчә кайбер җырчыларның текстлары артык катлаулы. Әмир бу
жырны ишетмәгән, Әмиру жырны ишетмәгән, аның тел белеме ярлы. Йоклама танцполда, Радиф йоклама танцполда. Жәмәғәт нишләп Илгизгә микрофон табылмадымы ни Казан хәтле Казанда. Илгиз бу клипта бананга җырлады. Бик гади клип һәм бик кызыклы җыр. Радиф йоклама танцполда. Әсез дусларым, әгәр дә һаман әле Кайнар лабораториясенең яңа альбомын тыңламадыгыз икән, бу хатаны төзәтегез һәм тизрәк төрле стриминг платформаларында ул альбомны табып, тыңлап карагыз әле. Анда әлбәттә сезгә ошаган хотя бы бер җыр булырга тиеш дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Дуслар, безнең белән булганыгыз өчен һәм бу роликны карап бетергәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сез башка видеоларында карагыз. Бу каналда видеолар бик күп. Аларга лайк куегыз, каналга язылыгыз. Ниһаять без 30 000 подписчикка җиттек. Рәхмәт сезгә бик зур. Авырмагыз, ширләмәгез.